Hayırlı gün, hürmetli rayondaşlar, kadirli kelген konaklар. Bugün bizde zor beyrem. Sarman rayonu kızı, көрнеклі şaire Klara Hanım Bulatova'ga 60 yaş doldu. Şaire Klara Bulatova ismi poeziya suyuşlarga köpten bilgili. Okutuşular gailesinde tuğup, Bişik'te düşkeşte bik edebide hem edebi sözler, şiirler işitip üsken balada, şiiriyatke güçlü umtuluş terbiyelenu gajep tügildir. Klara Bulatova 1936 yılının 18 martında Sarman rayonu Tatar Karamanlısı avlunda tuğa. Onun etisi de, enisi de okutuşular. 1944 yılda Ул Sarman rayonunun yukarı Şırşılı avlunda 1. klassta kirer. Orta bilimni Sarman orta mektebinde 1954 yılda alıp çıkar. Şuluk yılının küzünden Klara Bulatova hizmet yolun başlayı. Tüben Leşo mektebinde başlangıç klaslarda balalar okuta. Ondan soň tüzülüşte işli. 1962-1965 yıllarda o yanıdan mektepte edebiyat, tarih okuta. Şunda 1964 yılda KPSS saflarında çilen etip alına. Klara Bulatova'nın şiiri ijatı da naq şul şırda tümneklenip gide.
Әле мәктәп елларында ук аның айрым шигырьләре матбугатта басылып чыга. Яшь шагыйрә актив рәвештә Әлмәттәге әдәби түгәрәккә йөри һәм 1956 елдан башлап Татарстан яшьләре, Социалистик Татарстан, Азат хатын, Совет әдәбияты журналларында аның шигырьләре дөнья күрә. Бераздан аның күп кенә шигырь цикллары, Усу юлы, Идел альманахы, Яшь үрентеләр кебек күмәк җыентыкларда басыла. 1965-1969 елларда Клара Булатова Владимир Ильич Ленин исемендәге Казан дәүләт университетының татар теле һәм әдәбияты бүлегендә укый. Уку белән бергә иҗат эшендә дәвам иттерә. 1965 елда шигъри бәйләме Дуслык исемле күмәк җыентыкта басылып чыга. Шагыйрәнең исеме тәнкыйтьтә җылы сүз белән телгә алына башлый. 1967 елда Язлар алда исемле мөстәкыйль китабы лирик шигырьләр җыентыгы дөнья күрә. Университетны тәмамлаганнан соң Клара Булатова Әлмәт районының Яңа Кәшер урта мәктәбендә тел әдәбият укытучысы булып китә. Тәҗрибәле укытучы буларак 1978 елда аңа РСФСРның Мәгариф министрлыгы тарафыннан укытучы методист дигән мактаулы исем бирелә. 70 елларда шагыйрә тагын берничә шигырь җыентыгы чыгарды. Аның бер бәйләм шигырьләре русчага тәрҗемә ителеп, Мәскәүдә детский литература нәшриятында чыккан «Җыр, хыял һәм мәхәббәт» исемле күмәк җыентыкка да кертелгән. Шагыйрәнең 20 елдан артык иҗат эшчәнлеген чагылдырган шигырьләре 1981 елда Татарстан китап нәшриятында дөнья күргән «Гөл кояшка карап» исемле күләмле китабында урын алган. Клара Булатова башы аягы белән авыл шагыйрәсе. Аның шигырьләрендә авыл табигате, җырлы кәкүкле урманнар, чәчәкле күбәләкле болыннар, гөшләп утырган арыш, тал тирәкле елга, инеш буйлары, айлы кичләр, мул итеп яуган яңгырлар, күп төрле образлы бизәкләр белән татар авыл теле белән җырлап торалар. Шагыйрә яшьлек, дуслык, гыйшык, мәхәббәт темасына бик күп нәфис лирик шигырьләр язды. Менә шундый үтә интим хисләрне, бөтен сыгылмалыгы, ихлас тулылыгы белән язып күрсәтә алган, үзенең шигырьләре белән халык мәхәббәтен яулаган күренекле шагыйрәбез Клара ханым Булатова бүген безнең арабызда. Клара ханым, сезне сәхнә түренә чакырабыз. Рәхим итегез. Клара ханым, менә сезнең бүген иң шатлыклы, иң истәлекле көнегез. Менә сез бүген шушы минутларда нинди тойгылар кичерәсез? Туганнар, мин туган көнемнән бирле, телем ачылганнан бирле, язмыштан койшак сарланып, койшак көлеп, һәр вакыт сөйләп йөрдем. Бәхет өчен туган идем, җитәрлек бәхетем булмады. Патша булырлык акылым бар иде, әмма тәхетем булмады дип. Мин рәхмәт сезгә. Менә 6 кистә елны шушы фани дөньяда үткәреп, хатын картайганның соңында киндек канын таныган Карамалы авылы мине халык каршысында тәхеткә китереп утыртты. Мондый минутта адәм баласы нәрсә кичерә ала? Туганнар төрле хисләр кичерә. Ни өчен дисәгез, мин бер кайчан да башка бәхетле каләмдәшләрем кебек туган авылым, Карамалым дип тел тутырып әйтә алмадым. Сәбәпләре, әйдәгез, мин инде шагыйрә булып сезнең каршыга чыкканмын икән. Гадәттәгечә, утырып язырга вакытым булмаганлыктан, гомер буе юлда язып иҗат иткән шагыйрә буларак килгәндә юлда язылган. Менә Инҗибикә ханым мине алырга килеп утыргач, иҗат ителгән шигырьне мин сезгә беренче сәламем итеп тапшырдым әле. Анда минем тәрҗемә итмәлем. Анда безнең буын язмышы. Һәм анда минем бүген сезнең алда кичерә торган кичерешләр. Мин әдәбият укытучысы. Мин бер кайчанда дәрестә дә чыгыш ясаган вакытта да укытучылар телендә әйтелә торган шпаргалкадан файдаланганым юк. Әмма бүген мин дулкынлануым шул дәрәҗәдә ки,
Eligine күңелеңнән укылып туган бу шигъри юлларны кагаздан башка мөгаен сөйли алмам. Хатын-кыз бит. Язгайы, карда ири, мондай очрашуларда күңелдә тимрәлә, күңелдә нишкәрә. Туганнар җырлап торган җирдән елап җибәрү ихтимал. Шуңа күрә рөхсәт итегез, мин аны кагаздан сезгә укып тапшырыйм. Мөмкин дә бит, туганнар. Мин гомерем буе юлда йөрдем. Йөрдем диннең төрле ягында. Әмма бүген тәүге тапкыр килдем Карамалы дигән авылга. И шагыйрә, туган авылыңны ник белмәдең шулай дигәндә, бер сүз белән җавап бирә алмыйм. Сәбәпләре аның тирәндә. Бадыклыкта туган авылым дип Карамалы аты теркәлгән, шулай булгач сезгә и туганнар, кайтасылар булган күптәннән. Юкса җырда ризык читкә язсын, туфрак кына читкә язмасын дип җырлаган халык. Әмма язмыш кая куймый адәм баласын. Туу белән мине, саби җанны, кимдек каным тамган җиремнән аерган ул. 37-дә әткәм моннан сүрелгән. Озатканнар халык дошманы дип. Дөрес, алар шундук акланган, укытучылыкны югалтмаган. Әмма инде монда кайтмаган. Укытканнар Нуркәй Шыршылыда узак еллар буе ләкедә, шуңа күрә гаҗәп түгел мине, ләкин кызы дип әйтүдә. Мин укыдым Сарман мәктәбендә. Тәмамлагач урта мәктәпне бәхет изләп читкә чыгып киттем. Чит дип йөртә идек Әлмәтне. Ул үзе яңа туган иде. Туып кына әле килгәндер. Шуннан башлап минем бөтен күнем, бөтен гомерем Әлмәт беләндер. Бүген сезгә мин Әлмәттән килдем. Бик әйтәсе иде кайттым дип. Әйтеп булмый. Бик әйтергә язсын, туганнарны монда таптым дип. Бәлки зурлар әле хәтерлидер укытучы Булатовларны. Бәлки яшьләр әле укыйлардыр шулар кызы язган җырларны. Бәлки безнең бүген күрешүләр тәүгизедер, соңгы булмастыр. Карамалы, читтә яшәсәм дә, мин чит итмим сине кояштыр. Бер киткәчтен кире кайтмаса да, искән икмәк кире ябышмый, әткәм сиңа рәнҗимәде. Аңлаганнар тарих ялгышын. Аларны да яхшы яктан гына хәтерлиләр Сарман ягында. Мин үзем дә шуны тоеп яшим Сарманнарга кайткан чагында. Мин бүген дә шуны тоеп яшим. Сезнең белән күрешкән минутымда. Менә шундый хисләр белән мин сезнең каршыда туганнарым. Клара ханым, сез соңгы елларда илебездә барган үзгәрешләргә ничек карыйсыз? Бу үзгәрешләр сезнең иҗатыгызга берәр йогынты ясадымы? Туганнар ясамаган кая. Баштарак, моннан 5 ел элек мөстәкыйльлегебезне яулыйбыз дип күкрәп чыкканда мин дә каләмне корал итеп, шагыйрә буларак атылып бәрелеп алгы сафка чыккан идем. Һәм язган идем. Караңгылыкны син янмасам, мин янмасам кем шуны яктыртыр? Мондый бузыклыклардан, мондый гадел булмаган яклардан без бергәләп көрәшмәсәк, кем соң безне килеп коткарыр? Дип, каравыл урынына ура кычкырып йөргән идем. Җәмәгать шулай да, ул мөстәкыйльлек бүген сүздә генә дип атасак да, шын мәгънәсендә аның йогындысы, яңарышлар, үзгәрешләр барыбер безгә кагылмыйча калмады бит. Кайчандыр Казан дәүләт университетын тәмамлап кайткач, ике аягында тигез басып, ана телендә, туган телендә дәрес бирергә мөмкин булмаган Әлмәт каласында мин бүген татар гимназиясендә укытам. Мин бүген татар училищесында дәресләр алып барам. Димәк, бу үзгәрешләргә мин ике яклы карыйм. Алтын урталыкны табарга бик тырышам. Табарга насип булсын әле. It's
Баллары куйнында, ятлары күзеннән, ышы урында, яшертілігіне, әкіртілігіне, кімнер сөйләшә, сүйір турында, яшертілігіне, әкіртілігіне, кімнер сөйләшә, сүйір турында. Антылмышта яшьлегезләре, күңелдә һаман сөю сүзләре, сез һаман шулай сөйкемле мигән, дөмәй буеның нечкә билләре, сез һаман шулай сөйкемле мигән, дөмәй буеның нечкә билләре. Хәзер сезне бүгенге олы юбилейгыз белән котлау өчен сүз район хакимияте башлыгының 2нче урынбасары Билал Марс Касимовичка бирелә. Рәхим итегез. Кадерле райондашлар, хөрмәтле кунаклар. Менә бүген бездә сездә дип әйтсәм дөресрәк табыла торгандыр. Карамалыда, алай гына түгел, районда гомумән шигырь сөючеләрнең зур тантанасы һәм бәйрәм дип әйтәс килә. Бәйрәм өстенә бәйрәм дигәндә, карагыз бүген матур итеп яз килә. Язның беренче көне, үзе зур бәйрәм. Күреп торасыз бүген җомга көн. Безнең мөселманнарның бәйрәме. Менә без инде бүген үзебезнең сөйгән шагыйрәбез белән очрашабыз. Монысыннан да зуррак бәйрәм тагы булырга мөмкинме соң? Шуңа күрә инде мин бәйрәм өстенә бәйрәм дип әйтәс киләм. Менә бүген килгән вакытта дагы шактый гына йомры матур сүзләр, фикерләр килә, аларның кайберләре төшеп тә калды бугай. Шуңа күрә бүген сүземне нәрсәдән башласы килә. Әгәр инде Клара ханым дип эндәшсәм, сез бездән читләшерсез сымак. Һәм ул сүзне ничектер әйләндереп әйтеп, аңа өйрәнеп җитеп булмый. Модага кирип бара ханым да, әфәнде һәм башкалар. Ләкин әгәр бүген ачуланмасагыз, мин сезгә матур итеп татарча, үзебезчә Клара апа диярмен. Ни өчен? Чөнки без инде яшьтән үк укыган вакытта дагы ул укытучы кешегә һәр вакытта да игътибарга лаек кешегә апа дип эндәшә идек. Һәм без шулай өйрәндек. Бу апа сүзендә безнең иң матур теләкләр, иң матур яхшы фикерләр җыелган дип әйтәс килә. Шуңа күрә Клара апа дип сүземне башлап, biz сезнең белән ел саен булмаса да бик еш очрашып торабыз. Мин инде сезнең коллега буларак, укытучы буларак, шуңа күрәдер. Яки булмаса сез бик күп халык арасында йөрисез. Даими рәвештә безнең халык белән очрашасыз. Шул халыкта укучылар белән, бәлкем моңа шул сәбәптер дип әйтәс килә. Без инде бездән чыккан шактый гына шагыйрәләр дә һәм шул ук вакытта язучыларыбыз да бар. Алар белән мондый рәвештә еш очраша алганыбыз юк. Шуңа күрә минем бүген сезгә аз сызыклап матур итеп әйтәсе килә. Без сездән һәр вакыт илһам алып яшибез. Илһам дигәннән шактый гына безнең әйткәнебезчә шактый зур күренекле кешеләр районнан чыккан һәм район аны безнең халыкка биргән.
Менә шулар арасында илһам дигән сүзне мин кабатлап әйтәм. Һәм мин инде читкә киткәч, үзебезнең республикада йөргәндә дә, кайсы районнан дигән вакытта, һәр вакытта да горурланып әйтәм. Илһамнар, Мәдинә Маликова, Клара Булатоваларны, Зөһрәләрне биргән районнан мин дип, менә без шулай урынлымы, айбер вакытта бәлкем ул урынсыздыр да. Без сезнең белән һәр вакытта да шулай горурланабыз һәм горурланачакбыз дип әйтәсе килә. Аның кайбер урыннары бәлкем урынсыздыр дип әйтәм. Ләкин бит татар халкында шундый нәрсә бар. Әнисенә карап кызын кыштылар. Шуңа күрә инде без Клара Булатова иленнән булгач, күкрәкне киңәйтеп киереп йөрибез. Алга таба шушы мәсьәләдә тагы мин нәрсә әйтмәкче булам. Чынлыкта да безнең Мәдинә Маликовабыз бар. Менә безнең Клара Булатовабыз бар. Менә безнең алда утыралар шагыйрь һәм шул вакытта язучыларыбыз. Бүген бездә менә Гарифуллин Дабир, Рафифа Гафарова, Әсәрабай белән килгәч сөйләштек, аның быел 70 яшын билгеләп үтәчәкбез. Раз Әсәрабай һәм башкалар язучыларын мин тагы әйтеп тормадым. Булары белән дә без шиксез горурланабыз һәм шулай безгә сезнең белән горурланып, һәр вакытта да очрашып торырга ясын дип әйтәсе килә. Сезнең әсәрләргә якын килгәндә, укый башлаганда, һәр вакытта да Клара апабызда матур хатын-кыз образларын күрәбез. Бу инде нәрсә белән бәйләнгәндер? Сезнең шул тәрбияче булу беләнме? Яки үзегез хатын-кыз, шагыйрә булуыгыз беләнме? Яки шушы март аенда, матур айда туганлыгыз беләнме? Ләкин анда ак күлмәкле, ак калфаклы, ак алъяпкычлы, ак әбиләр, уңган киленнәр, кызлар һәм башкалар. Яки матур табигать, ул авыл табигаты. Сандугачлары һәккә күкләре белән урманнары, аланнары, инеш сулары һәм башкалары. Аннан соң без сезгә тагы шуны әйтмәкче булабыз. Сез бит Клара апа шактый зур йөк тартасыз. Минем үземнең Сачининадан артык язып караганы юк. Ләкин шагыйрь булу ул тагы бер нәрсә. Сез бит хатын-кыз, шагыйрә. Шул ук вакытта тәрбияче, укытучы. Әле тагы аңа өстәп күпме дөнья мәшәкатьләре, семья мәшәкатьләре һәм башкалары. Шуңа күрә сез инде алга таба да курыкмыйча, шулай иттереп, бүгенгечә матур иттереп яшәгез, иҗат итегез дип мин сүземне төгәлләп, сезнең шигырегезне әйтәсе килә. Утлардан суларга керәсе бар дип язасыз. Сулардан утларга һәм утлардан суларга керәсе бар. Менә алганнарны барсында бу җиргә бирәсе бар дип язасыз. Мин әз генә бутадым сезнең шигырьне. Ләкин әле сезнең шактый бирәсе бар. Шуңа күрә 60 яшь тулды дип бер дә уфтанмагыз. Менә Әсәрабай белән сөйләшеп торган вакытта, теге 60 яшь вакытлар ди. Без дә бер 70 яшьтә сезнең белән очрашкач, сез дә әйтерсез, теге 60 яшьтәге вакытлар ди. Шуңа күрә әле без сезгә зур иҗат уңышлары телибез. Хәсрәтсез, кайгысыз сезгә тормышлар булсын. Сәламәтлек булсын һәм изге теләкләр сезгә. Район хакимият башлыгы үзе бүген Казанда һәм үз исеменнән дә сезгә үзенең сәламын тапшырды. Без инде алга таба әлбәттә бергәләп килербез дип әйтәбез. Һәм без сезгә үзебезнең тәбрикләү хатын юллыйбыз. Монда инде шагыйрә кеше буларак без сезгә берничә шигырь юлы да яздык һәм шул вакытта кич утырып укырлык сүзләрдәге сезнең иҗат тормыш көнкүрешне үзенчә бер бәйрәм иттерә. Кешеләргә шатлык бүләк итә, илһам бирә, гөльям китерә. Халкым кебек ачык йөзле битсез, идел кебек ярсу күңелле, һәр тарафта сезне яраталар. Шушы инде бәхет түгелме? 60 еллык тормыш юлларыгыз ак чәчәкләр белән күмелгән. Сарманлылар сезне тәбрик итә, чын йөрәктән, ихлас күңелдән. Зур хөрмәткә ия булып һаман зур иҗатка усын көнегез, зур уңышлар сезгә, зур шатлыклар, озын гомер, саулык телибез. Район хакимият башлыгы Залак Әнвәр Мәхмүдов.
министрлар, орынбасары да министрлар біздікі, құрметті Клара ханым, сізні ұлы байрамыңыз оңайынан, ихлас көңілден құттықтаймыз. Алдағы күндеріңізде барша ниеттеріңізге ерішіп, исән сау, яңа ижади уңышлар, бақытлы ұзын ғұмырлар тілеп, татмин культура, тайышып, Марсел Мазгарыш бересіз. Урамнар уйлап киләм дә, яңа җыр уйлап киләм. Уйламыйм, үземнән үзе туганны җырлап киләм. Әйе, Клара ханым авыл табигате турында да, яшьлек, дуслык, гыйшык, мәхәббәт турында да бик күп шигырьләр иҗат итте. Аның һәр әсәре төрле образлы бизәк белән җырлап торалар. Хәзер яңгыраячак кыңгыраулар җыры да әнә шундый әсәрләрнең берсе. Искиткеч матур, тирән эчтәлекле бу шигырьгә композитор Марс Макаров музыка язган. Хәзер без сезнең игътибарыгызга шушы җырны тәкъдим итәбез. Җырлый җырчыбыз Гөлнур Латыйпова. Құтлау үшін сөз Язучылар союзынан шағир һәм композитор Разим Валиуллинға бирелә. Рәхим итегез. Сәммесіз, мөхтәрәм, қадірлі сарманылар, қадірлі достар, менә жер йөзендә 600,000 кешенең берсеннән шагыйрь туа дигән шундый сан бар. 600,000 кешенең димәк берсе Аллаһ Тәгалә тарафыннан бу шагыйрь булсын дип яраткан икән.
Хәзер файда караган вакытта безнең җөмһүрият шагыйрьләргә бик бай. Безнең әдәбиятыбыз гаҗәп бай. Безнең инде язма әдәбиятыбыз гына да 1000 елдан артык тарихлы. Менә шулай булса да, димәк инде мин әйтәсе килә, безнең бик шагыйрьләребез бар, олы шагыйрьләребез бар. Шигъриятыбыз безнең дөнья күләмендә үзенчәлекле шигърият булу белән аерылып торса да, менә безнең халыкта бер төрле шундый җан бар. Безнең халкыбыз шагыйрьләрен ярата. Ярата белә. Үзенең зиялыларын хөрмәт итә белә. Гәрчә мин бу сүзләрне инде әйтүемнең дә шунда, гәрчә безнең менә әйткәнемчә әдәбиятыбыз зур булса да, бездә шигырь белән халыкны шаккатырып булмаска тиеш кебек. Менә күрәсез безнең һаман яңадан-яңа беркемдә кабатламый торган йолдызларыбыз туа тора. Менә шундый шагыйрьләрнең берсе Клара ханым Булатова. Мин аны әйтәм, Клара ханым менә безнең арада булган вакытта инде ул исән классик, исән терек классик дип әйтәм мин аны. Дөресендә дә бу сүз минемчә бик туры килә. Клара ханымның иҗатына хас булган мин бер-ике генә әйберне сезгә әйтеп китәм. Иң башта аның шигъриятының гади, ләкин бик җылы, бик үтемле булуында. Ул әллә инде катлаулы строфаларында катлаулы әйтгәндә алымнар эзләп тормады, халыкчан әйттереп, бала вакытта яза башлаган шагыйрь ул, һәм бүгенге көнгә бик матур әйтеп, халыкчан әйттереп эшләп килә. Аннан соң икенче төрлесе тагын бер әйдәнең әйбек. Клара ханым образлар өчен, хикмәтле сүзләр өчен әллә кайларга, америкалыларга, әллә кайларга барып йөрми, үзебезнең шушы менә төбәк, үзебезнең як турында җырлый. Үзебезнең як турында. Аның шигырьләрендә әйтегәйме, әлмәт дигән сүз булыр, Кулшариф дигән сүз булыр, Кәшир Нәдир дигән сүз булыр, Сәвәләй дигән сүз булыр әйтегәндә әйбек, Дөмәй дигән сүз булыр. Һәм аның шигырьләрендә үзебезнең якның үләннәренә кадәр менә әлегенә җырлаган кыңгырауга. Аның чәчәкләре, аның үләннәренә кадәр инде мин халкы турында әйткәндә. Менә шушындый аның гыя. Һәм өченчесе Клара ханымның шигърияте җырлап тора һәм җыр сорап тора. Аның шигырьләренә бик күп композиторлар җырлар язылган. Аннан соң шунысы тагын менә мине гаҗәпләндерә. Кайсы гына авылга, кайсы гына шәһәргә килсәк тә, аның бер үк җырына яңадан без бер үк шигырьне инде күптән билгеле булса да, шигырьләр шуша аның әйтик шигырьне җырлар күптән булса да, бу авылда, бу районда яңадан шушы шигырьгә яңа җыр чыккан була. Мәсәлән, әле менә бүген җырлаган җырларга аның без әйме берничә мәртәбә шушы җырларны вариантларын беләбез. Бик күп композиторлар аның инде җырларын язган. Менә шушы яклары белән инде ул безнең татар әдәбияты өчен күренекле һәм из калдыра торган шагыйрь булып тора. Хәзер Клара ханым әйтә инде миңа, син миңа 60 яшь тулды дип әйтмә инде ди. Алай булса мин әйтәм, син 90 яшь тулды дип әйтәм ди. Менә хәзер әйме дөресендә дә 90 яшендә дә шушындый хәлдә калсын иде һәм 90 яшенә шулай итеп без аны бәйрәм итсәк. Рәхмәт сезгә. Амин. Клара ханым Булатованы ылы юбилее белән котлый. Нефть һәм газ промышленности эшчеләре профсоюзының Ревком председателе Шарифуллин Марсель Шарифзянович. Рәхим итегез. Мен уйлаган Расим Нагимович сөйләгәч, тагын бер 10-15 минуттан гына миңа сүз бирәләр дип җыенып торды. Кадерле авылдашлар, карамаллар, менә бүген сезнең алда безнең яраткан шагыйрәбез, мин дә Клара апа дип әйтәм инде,
Çünkü o bizim Tatar'da yokun kişi kapadı günde şeyler Elif Hanım'a bir konek tecrübe olmayın. Klarapa Bulatova. Tatar'da şunday söz var. Tuğan tufraklar tadı. Naverno şul kilip şakkan indi. Mene nice yıllar uzgaç. Klarapa burulup yamadan koramal yerine gelip kayttı. Bunun sebeplerin söyley başlasam uzakka gider, может быть. Может Klarapa tağın özünün çıkışında tağın oşup birer. Nişek mındaylarını kaytkanın. Benim tutalım bitesim kile nersede. Biz elbette birge yaşayırız. Klarapa'nı yakından biliriz deb aytsam degen, bek yaxshi biliriz deb aytsam degen, onun şehirlerin, onun icatın күзетіп барабыз, ұшырашып барабыз. Оның ижатына, может быть, бәйәдә беріп бара тұрғанбыздар бірге яшагаш. Менә безгә татар халкы өчен, татар егетләре, татар кызлары өчен Klarapa Bulatованың ижаты bir чиста чишмә суы сыман. Чөнки без үскәндә, без укыганда, без бик күп шигырьләр, татар шигырьләре укып үсәлмәдек. Çünkü bizge başka dilde okuyan balalarga, başka dilde yazılgan şehirlerini köprek okuttüler. Şimdi mine özüp, nice derslediler, belliği bulgaç. Özümüzün Tatar şehirlerinde okuy başladık. Tatar şehirlerini okuy başlagaç, onların kim yazganını da bile başladık. Onların kim yazganını bilgeç, koyda tuğanlarını da bile başladık. Koyda tuğanını bilgeç, jokunu ite başladık. Çünkü biz Klarapa Bulatova bilen почти bir oğuldan bulmuşağımız indi. Men yaş karanda tutsam dağım, Alexandrovka'da mında 8 yıl okup gitken kişi, şuna göre Klarapa bilen biz oturup isket çürülgen kişilerini isket çürüp, avulunu isket çürüp, yaşkına şılay oturabız. Klarapa'nın şehirlerine gelgende, nerse deyip ettiler. Men büyük zor beya verişi tügül indi, конечно. Men şahirde tügül, okurga turu kele. Onun şehirlerinde Klarapa'nın Tavırga bula, Mella boyundağı pişen bulunların, Jilak sırgan, Baltaş dağların, ulaklı şişmelerini yaşkaranın, barısını da zep Tavırga bula, özümüzün yakının bütün tabiatın gelişi. Ondan sonra tağın nerse tezkiler. Klarapa şehirlerinde ana tıygıları, kadın kız tıygıları, onun şehirleri başka nindigine yakşı olmasın, şehirlerden ayrılıp duramıyor şunday nişkeligi bilen, yakınlığı bilen. Klarapa sizin mine şunday yubileyinizde, direkt bizde mine şunday. Tağın uzak yıllar yazığız, tağın da şotlandırığız bizden halkına. Biz bugün gururlanabız sizin için. Çünkü mine bizden Koramal yerinde tuğan, ezgine üsken, şunday şagiremiz var deyip biz kökrekte soğuytalabız, Lübo жерде. Hit Moskvasında olsun, hit Kayrında olsun, hit Kuveyt'inde olsun, hit London'da olsun. Klarapa'nı bilirler de biliyoruz. Onun şehirleri bitmegen, onun şehirleri bulaşak. Biz ona ışanabız çünkü mine şunda yolda gelgende degen, ben özüm şevili aytam Klarapa kozak sıman. Kozak көрген eberine jırlay, bu көрген eberine sırazık şehirge sala. Kak nice kirip şağam ekan oldu. Özüm şegene özüm Klarapa. Uzun ömür sizge, uzun ömür. Tağındağın icatınız üssün, boyasın bizden şatlıkka. Yaklaşlarımın bu gizli dileklerin şın көңілден ышанып kabul eder. Dik bir katlı kişiyim. Partaymışsın eli deyseler şuna ışanam, uzak yaşayalı deyseler şuna ışanam. Şuna göre bu ışıraşularda dilde koşandır biz bolacakta soğuş yıllarında yukarı Şırşılı avluna Agit Brigadi bile gelgeç Mevlevi Kavişekli'den bir takmak miske düşer. Biz oturtkan akatsiye, bak akatsiye bitul. Bizge 60 dolar isiz, provokatsiye bitul. Bayram bilan qutlov uchun so'z. Bizning kelajagimiz yosh buviga beriladi. Rahim etiniz.
Төс алды инде ярлар, көпшәк карлар инде сиңдерәр. Мар ташланган икән апакайлар, мар ташланган икән сеңелләр. Бәйрәм җиле кага тәрәзләргә, яшьлек кайта җанга дөньяга. Умырзая сыта бу мәлләрдә, карасында чишмә уяна. Язгы чишмә шыңы табигатьтән кифлекне эндәү авазы. Терәк булсын дуслык, тынычлыкка, планетаны якты бу язы. Бердәмлеккә чакырып кызыл талда ялкылдаша күмел бөреләр. Бәйрәм белән ышан апакайлар, алтын куллы сулы сеңелләр. Әйе, бездә бүген зур бәйрәм. Авылдашыбыз, сөекле шагыйрәбез Клара апа Булатованың туган көн кичәсе. Безгә Клара апа исеме, җырлары, шигырьләре аша таныш. Ул безнең өчен якты йолдыз, үзеннән шигъри нурлар чәчә торган йолдыз. Менә йомлыгы сүзгә оста булуы белән безнең йөрәкләргә юл таба, күңелләрне яулый. Шигырьләре белән әйтәсең сихерле. Эзләсәк тә табып булмый изгеләрдән изге теләкне. Ак бәхетләр юлдаш булсын, күрмә апа кайгы хәсрәтне. Гөр сакланып яшә хәсрәт көнне, тыныч булсын һәрчак күңелең. Бәрәкәтле матур тормыш, кояшларга тиңең гомернең. Киләш
сөз Сарман газетасының баш мөхәррире Гарифуллин Дамир Хайрулловичка бирелә. Рәхим итегез. Bir uylaganda kişinin tuğan yeri, tuğan yağı bulu en sevinçlisidir. Çünkü şu yakta ol üzerine ihlas edilgen sözlerini işide şu yakta ol üzerine nişiktir жылы таба, илхам ала һәм аның бөтен халыкка тарата. Менә мин монда килер алдымнан, Клара апага мен әйтәм, нәрсә туктайлы дип архивларны актара башлаган идем, һәм шуннан киягазлар килеп чыкты. Ул киягазлар менә Марсель Шәрифуллин әйткән теге Каһирә, Бейрут музейларында да юктыр, Мәскәү, Оренбургда китсәк, Санкт-Петербург, Лондон, Нью-Йорк архивларыннан да табылмый торган киягазлар таптым мен. Анда менә Клара Булатованың әтисе белән әнисенә Клара Булатова туган көнне язылган характеристикалар. Шуларның копиясын алдырдым да алып килдем әле. Шуны укып бирәм. Менә булай язылган рус, Александровка авылында русча укырга ярый инде. Булатов Ариф Бакиевич, учитель математики 5 классов и директор Татко-Ромалинской неполной средней школы. Год рождения 1906, член ВКПБ 1927 года. Педагогический стаж 9 лет. Из них в школе первой ступени 3 года, татарского языка 1 год, математики 5 лет. Преподает и говорит на татарском языке, член профсоюза с 27 года. Окончил школу второй ступени в городе Набережных Челнах и в 27 году заочник первого курса Казанского государственного университета. Преподаваемым предметом владеет, методически правильно организует уроки, ученические тетради проверяет нерегулярно, успеваемость учащихся за первую четверть 87,1%, посещаемость 87,8%. Как директор учебно-воспитательной работы школы руководит удовлетворительно, систематически посещает уроки, оказывает методическую помощь молодым учителям. Из периодической литературы читает Кызыл Татарстан, Магариев, ведет массовую работу в колхозе, работает руководителем кандидатской группы, пользуется авторитетом среди населения. Присвоит товарищу Булатову ГП персональное звание учителя средней школы с правом преподавания математики в 5-7 классах. Әтиемнең һәм әниемнең хәтерләүче 28-29 елларда туган, 30-37 еллар арасында шушы мәктәпләрдә укыган авылдашларым залда булса, мин аларга бик рәхмәтлемен. Булатовларны онытмыйча шушында килгән өчен. Хәзер туганнар, мин сездән гафу сорыйм. Арттагы рәтләрнең берсендә Гариф Булатовның бердән-бер улы Ринат Булатов утыра. Заманында инем Ринат белән бергә партияга кирип кайткач, әти карт урында яткан җиреннән бик куанып, горурланып, менә без ишә булдык, яшьчеке булдык инде дигән иде. Бирегә килегез. Тимирхан абый янына киләде. Тимирхан абыйны син барып, Толымын папы ләгегә күчеп китте. Минем папаның аягы аксап кирсә дә аягы исән кайтты. Фаяз абый аксап кайтты. Тимирхан абый бүтән кайтты дип каршылаган идең. 45-нче елда ул сугыштан кайтканда. Тимирхан абый avuldaşlar bulup yaşayamadık. Baya etkenimçe yazmışlar. Avulu kutuşlar avulga, rayondan rayonga küçük yürüyüydü. Biz Karamalı'da Abba bile ikimiz tuğanbız. Rinat bilen en tüpçüğümüz Aybeli şırşılı balaları. Rinat'ın lekide okutkan mügallimi Esrar abi, Rinat'ın şırşılı da İngilizden süygen abisi Timirhan abi biri de. Min rayonun kişilerine, mine şu gaysiz kişilerin bilen uçuraştırmaları için min mertebe rahmetlimin tuğanlar. Hiç gitmiş bir kuruşu uçuraşı oldu. Leka oğlunda 9 yıl yaşayan, Sabi bala bulup gelip şitken kız bulup ne gitken Leka oğlundan. Benim dik yakın gençlik dostlarım, Rozi Hanım, Clara Hanım birinde oturalar. Min rahmetsiz yatuğanlar şu kuruşunu uçuraştırmışım. O aldan birler bulsun ideydi. Gözkan eserlerini ortağı gidip birge yaşarken yazsın ideydi. Da bir efendi size enimin ve balayının karakteristiksi vardı.
60 yıl elek Hanife Abba'ga yazılgan karakteristikini okuyalım. Şu Koramal avlunda yazılgan bir tane. Etkenimce bu karakteristikalar dünyanın birgine arxivinden de davalmışız. Bizde de yok idi Damir efendim. Булатова Ханифа Кадыровна, учительница татарского языка и литературы 5-10 классов Тат-Карамалинской неполной средней школы. Год рождения 1906, беспартийная, стаж педагогической работы 8 лет, из них воспитательница детдома 2 года, учительница начальной школы 2 года, учительница татарского языка и литературы 4 года. Говорит и преподает на татарском языке, член профсоюза с 27 года, национальность татарка, окончила школу второй ступени в городе Набережных Челнах в 27 году. Преподаваемые предметы знает, с методами педагогической работы и педагогическим процессом знакома, на уроки приходит подготовленно, на урок применяет наглядные пособия, успеваемость учащихся за первый четверть в 5 классе 88, в 5 Б 70%, в 6 92,6%, в 7 классе 87%. Из периодической литературы получает Совет Эдебияты, Азат Хатын, Кызыл Татарстан, посещает политкружок по изучению истории ВКПБ, руководит стенгазетой, литературным кружком, пользуется хорошим авторитетом среди учащихся и населения. Присвоит товарищ Булатовой ХГ персональное звание учительница средней школы с правом преподавания татарского языка и литературы в 5-7 классах. Biz bit bəxtli zamanda yaşayırız. Zamandaşlar olarak biz bir-birimizin hələ qədrini bilmiyoruz. Zamandaşlar olarak hələ biz şuşunday Tatar ədəbiyyatında yoxda iz kaldırgan Klara apamız bilan işraşığımız bugün ularlar bizning ko'ngillarda uzoq saqlanır. Ana rayon gazetesini o'qib kelasi bunlar qachondir bilan işraşıqlar bo'lgan shuşlar bizning yoqdan, bizning to'proqdan chiqqan kishilar o'z yog'ina bir aylanib qaytar ekan dedilar. Mana biz endi redaksiyada o'ylashdik da Klara apaga tilaklarimizni she'r bilan yozib bermoqchi bo'ldik. Klara xonim, yubileying bilan tabriklaymiz. Sen dunyoga kelgan yeringda, sening o'rin bugun Klara apa xalqimizning ko'ngil turida. Qo'yqalab turali Qoramoli, Tubanlashav, Laki yog'ina, Shag'irana joning siza bo'lur. Butun Sarmon seni saqla. Boshlab yozganingda Sarmonda, yoshlik yozlaringda Sarmonda, 100 ga qadar yasha ijod etib, shunday farmon senga hamanda bizning yoqlar bosh oyog'i bilan sening uchun xatir ko'zgusi, sog' salomat yasha. Mana shunday tilaklarning senga yetgisi. Kichkinagina tag'i bir she'riy bo'lak. Qoramoli qizlarimiz bor bo'lmoshi bilan xalqdan Suyinbika bizli izgi ko'kka yulduz bo'lib qulda xalqqa. Yıl quyoshga qarab turadilar xatirining tarazalari, pishanishda o'zda urab ketdi xatir qo'nish kutasilari. Yozlar olda, jeylar jitsa deyib xiyollanib kunning-kuninga to'qaylardan, musalardan qolgan she'riyatni yutdi inginde. Tufanlarning jonli shirdoshi bo'l, qalam olib qulga yosh kelay. Bosh oyog'i bilan g'umurlikka lirika g'ashimda butunlay. Xalqdan ol jonjig'isi topdi, shuni bira hozir xalqqa, Suyinbika bizli ko'gimizga qilarimiz balqib qolgan. Shusha so'ngishi nurlanib hamon uzoq vaqt turg'unday. Kutlav için söz Sarman ikinci... Efendim, bir minut. Cevap sizin işi falan bulanlar. Ağır sular oğa. Deryalarda düşüp yuvala. Deryalarda akkan sular.
эстафета Габидигә бирелә. Рәхим итегез. Әлем ауыр булса да, үземнең якташым да, укучым да бергә бер сауыттан ашап үскән һәм бер хисләр белән ялкынланып иҗат иткән каләмдәшем булган Клараның birinci şiirlerinden alıp sonuncusuna kadar okup gelem. Birinci kitabından alıp sonuncusuna kadar bu fikirlerimi matbuat boşa eğitip gelem. Klara Bulatova muhabbet yarışısı. Muhabbet bit ol ir bilen xotin, kız bilen yigit orasındagına hiç tugul. Muhabbetke ota onaga, ona vatanga, kişige, jirge, tabiat onaga, umumen sizler şu başta kirgen. Mine şuna kula minane muhabbet yarışısı diyeyim. Clara'nın icatı turunda min şunu gına eyti olam. Clara bit yokşı yoza, bit noşarı yoza, lakin urtaşa şiiri yok. Şair iştir, şair iştir. Şundan da icadı işletlilik yok. Demek Matur yolda, noşar yolda. Urtaşa şiiri yok. Kumum Clara'nın noşar şiirin kuru gelim. Clara ne için o şaire yürekli? Biz Bulat Ağa bilen birge okuttuk, Hanife Ağa bilen bir yürekten suladık. Clara'nın neneyine vaktinde abi bir şiir yoldanı ne şiir ol degen Bulek degen şiirinden olup bu şiirine kadar okuanmış. Bu Minanın bu yazma halinde okuanmış. Şimdi Sular Ağa, Sular bilen Kumrli Ağa belki işraşular da şimdi bular. Bu işraşu işlerikli kalsın Clara. Men şeşek olup gelmedim. Çünkü yanımda benim sünmez şeşek, şiiri şeşek. Şiiriyatı bizden şeşeki bulup kalsın. Men alıp geldim Çukmarlı'dan, etisinin oyağı izi kolgan yerden, etisi su için üsken yerden Çukmarlı'da üsken su. Onun etisi, şimdi şu su üsken şişmelerinin Sulan kuzile koydu pişsin diye servis ettim, alıp geldim. Gel. Sonucu sık olmazsa da şiraşlığa yaşı Kuba oğullarından şiraşlık alıver. Tebrikler için söz Clara Bulatovanın kalemdaş dostu Jalil Pasyolog'undan şaire Gafife G'affarovaga beriladi. Rahim etiniz. Şu
шушы җирдә әниең белем биргән, шушы җирдә иген игелгән, рәхәт үткән көннәр шушы җирдә михнәт чигелгән, шушы җирдә гамьсез бала чагым, шушы җирдә яшьлек елларым, шушы җирдән әлмәтләргә илткән, хыялыңа дәшеп юлларым, шул хыяллар бик йортлар салган, күтәрелгән әрмәт баласы, кайда йөрсәң, кайда яшәсәң дә, син тумыштан сорман баласы, шуңа күрә юллар бу якларга, сорманнарга алып киләдер, шишмә шыңлап, янкеләр елап, таллар җырлап төшкә керәдер. Клара апа, туган көнең белән котлап сине, бүләк итәм шигъри гөлләрем, гаилә бәхте, ил шатлыгы белән узсын синең туган көннәрең. Тәбрикләү өчен сүз Җәлил шаркылары әдәби берләшмәсеннән шагыйрь Илдус Мәрданшинга бирелә. Рәхим итегез. Хөрмәтле дуслар, без күпләп килдек, барыгыз да әйдәгез. Җәлилләр барыбыз да чыксак, бер юлы ни булмасмы? Хамид Усманович. Вакытны да кыскартырбыз, мин сөйләтергә хәзергә. Безнең Җәлил каласында менә быел 15 ел тула Җәлил шаркылары әдәби берләшмәсе эшләп килә. Шушы әдәби берләшмәне оештырганда безнең Клара ханым аның идея җитәкчесе булды. Клара ханым безнең шушы Җәлил шаркыларының пашутлы ширины дип әйтик. Менә без бүген монда Клара ханымның үзен иҗатын бик зур хөрмәт итүче поселок кешеләре килдек. Машинага сыйган кадәр килдек, әле сыймаган калды. Алары Клара ханымның шын туган көнендә әлбәттә каршыларга барырга булдылар. Менә без шушы кешеләр, хөрмәт итүче кешеләр, Клара ханымны шын күңелдән туган көне белән тәбрик итәбез. Аларга семья бәхете, балалар бәхете, оныкларының да бәхетен күрергә язсын дип теләк телибез. Һәм инде мин Клара ханым белән аралашкан кеше булгач, мин тәзрәк кенә үрәргә маташам. Каушавымнан язган әйберләрне онытып калдырганмын. Шулар мин юлда гына сырлаган берничә сүземне рөхсәт итсәгез укып китәм. Конечно, Клара апа булдырып булмый. Бу дөньяда сезгә ошаган бер кеше юк. Качагында яшел хәтфә, качак сез ук. Күзләр өстендәге каршлар укачук сез. Кояшлы иртәгә төшкән көмешчык сез. 60 елыгыз узып киткән бер нур булып, күңелләрне сөендереп, дан җыр булып, киләчәктә горурланып сез яшәгез, бәхет шатлык белән тулсын янәшәгез. Менә без сезгә һәр таңда сезне уятсын азан белән азан әйтергә. Ишетеп, моңлы азаныбызны, азанны сагынып, әлбәттә яшәү телибез. Рәхмәт. Корбаны белән кышлар җитә, ширак бозлар
kaşlardan Yolga kirek nazlı jırmı yadını Manda kopuğuma aşanam Yolga kirek nazlı jırmı yadını Manda kopuğuma aşanam Күршәсем килеп яши иде мәктәп елларында. Менә шушы язмышым минем бәхетле булды дип әйтергә була, чөнки мин Клара апа белән күршеп кенә түгел, аның белән бергә иҗат итеп, Әлмәт шәһәрендә аның белән бергә җырлар язып, шушы көнгә кадәр яшибез. Дуслар, мин Клара апа белән аның шигырьләренә җыр язучы буларак бер яктан горурланам. Икенче яктан мин Клара апа белән үзебезнең райондаш, якташ булудан горурланам. Һәм сез дә инде шулай дип уйларсыз дип уйлыйм. Чөнки шушы Карамалы авылында Карамалы суын ичеп зур шагыйрә буларак танылган Клара апа өчен сез дә горур дип уйлыйм. Ә хәзер мин сезгә үземнең Клара апа шигыренә иҗат ителгән берничә җырымны бүләк итәм. Шуларның беренчесе Күңелемә язлар кайтты дип атала. Рәхмәт итеп тыңлагыз. Ниләр булды икән күңелемә, күз алдымнан китмей бер генә. Очратсам да үзем кичтән генә, таңга кадәр сагынып өлгерәм. Очратсам да үзем кичтән генә, таңга кадәр сагынып өлгерәм. Синең белән язлар кайтты миңа, җырлар килде язлар аркылы. Гөл башкача ачылып китте дөньям, гөл башкача көнем балкыды. Гөл башкача ачылып китте дөньям, гөл башкача көнем балкыды. Киң кырларга чыксам ялгыз йөрмим, тыр юлларым җырга диңгеде. Юлларымда юлдаш җырым кояш, уйларымда юлдаш сине минем. Юлларымда юлдаш җырым кояш, уйларымда юлдаш сине минем. Уйларымда юлдаш син минем. Рәхмәт сезгә. Дуслар, сезгә бәлки бу җыр таныштадыр, чираттагы җырым.
Ол жырны біздің Cumhuriyetіміздің танылған артисті Асаф Алиев жырлый. Әгер де сөздерін сізде білсеңіз, әйдәңіз біргелеп жырлайбыз. Су буйында қияқ бүлән. Клара Байбулатова шиғыры. Жырға жырланғанша, жырлайлар бит, әне соғылғанда тәрес буйна, тилек үгершіндерім деп. Бейрәмімді тағдан
керешінлерін, оларға да біздің бүлегіміз болыр еді ол. Бик үтінем, Роберт. Роберт Андреев. Қадірлі достар, бұл яңа жерінің біраз кішкене генә тарихы да бар өзіне күрә. Әлмәр шәһәре буйлап бір вакытны узып бара идем. Şağıma. Edebi sizler şiirler
şiiriyetke ұмтылыш туар. Клараның да şiiriyetke ұмтылышы туып, бірінші şiirlerin лекіре ята башлады. Оның сіңлісі білен біз икеуімде ол şiirlerini тыңлайдық. Ғұмымен, Клараның ижатында көпшілік şiirlerde лекіден olған бәселер зор орын алар. Клара, біз бит сіздің білен коллегаларда, одашларда, сіз Булатова болсаңыз, мен Кузнецова Кларашылаймен, біздің әдиәнелерімізде әліктен-әлік бірге оралашып ешеген ұқтышылар. Сіз менің болашақ достым. Әйе, біз бірге ойнап істек. Менің тұрмыш иптәшім, сіздің білен бір партада отырып, қыдар. Шулай, әлі қадірімде, Петрау бейріміне қоршы түнде, Қораңа Иванна қора сабин күнлеп кеткеніңіз. Зәңгер сабин. Зәңгер сабин. Соңынан сізден ұшаян хекеге епті yazығыз. Клара, кішештен әнесіне, Ханиф апаға, итнақ болшып үсті. Зор үскеште әти әнелерімнің қоянышы болды. Оларды яқшы етіп тәрбиеледі. Һәм әти әнелер кісесінің ұңышларына қуанып, ғұмырге сізге мәрхәметті болып кешеділер. Біз ғұмырге бірге оралаштық. Шулай, ғұмыр өте тұра екен, yıllar кете тұра екен. Сіз бірсінен бірсі матур шиғырлар ижат етуші шағирә болдыңыз. Ләкі халқы сіздің біле ғұрлана, сізні зорлай, шиғырларыңызны ұққай, жырларыңызны жырлай. Клара өзі де ләкі халқын ұмытмай. Ол, рәхмет сізге. Жейге шықса гіл олғысы күнер, гіл үттенлер искетшелер, лекелерге жылға қойттар едім, Петрауларды бәйрәм етселер. Петрауларды бәйрәм етсіз, сізге бітеш байтығыз. Рахмет. Міне бүгін зор үйбейлерге жиылдық, сізге 60 яш толан. Шу оңайдан сізді шын көңілден туған күніңіз білен құттықтаймыз. Сізге ұзын ғұмыр, семья бақыты, ижадыңызда зор оңышлар, ең махиме сәлеметтік тілейміз. Бәхетлі болыңыз, қонақ болып бізге келіңіз. Біздің оқытушымыз, районымыздың танылған шағиры Әсар Ғабили абай сөздерін айтсақ, ижадыңызда гүл құяшқа қарап өрлерге генә жол алыңыз. башлап җибәргән, беләгенә кайнар дәрт йөгергән, яңа елда пешкән билмәннән. Авыз ашып җигәр туплауына, ике атна вакыт узмастан, кашмануда шуның бозлы суга, ир-егетләр гайрәт сынашкан. Ут айы дип, макны хут айы дип, борынгыдан сөйләп килгәннәр, ат юлына чыккан суга карап, ел килешен карый дигәннәр.
яшә. Каймак ясый күкәй маналар. Көн буена шигырын һәм бұрынғы крәшин жырларын ишеттегез. Менә күрдегезме инде Корамалы әйтер ул безнең Клара дирер. Ләкин мин әйтәм, ул тудырган ана түгел, үстергән ана дим. Ләкин аныңа көч бирде. Ләкин Коран җылгаларын да тәпи җиреп, син менә инде ничек дип әйтим, илһам алдың. Синең тәпиеңә гашык булып җырлар яздым, әмма ул сиңа өйләнеп калды. Менә әйтәм инде, мин ләкиннең Жапай тәпиенең хатыны метр узасы була. Менә шуңа күрә рәхмәт, менә ләкин халкы синең бөтен шигыреңне әйме белеп тора, үзем дә шаккатып тордым буларга. Яре рәхәтләнеп рәхмәт әйтәсе килә буларга да, чын-чыннан да сине жараталар икән, без генә түгел. Ләкин ул менә ул авылда яшәде, мин шәһәрдә. Мин аңа карап авылга кайттым, ул миңа карап шәһәргә китте. Рәхмәт Дускайы. Монсы безнең рәисебез булай. Клара апа, безнең якта сезнең шигырьләрне укымаган кеше юктыр. Сез авыл шагыйрәсе. Сез авыл кешесен, хатын-кызларның матурлыгын җырлыйсыз. Ак күлмәк кигән, ак яулык бәйләгән, мынай матур апаларга, укытучыларга, яшь кызларга, уңган киленнәргә дан җырлыйсыз. Бала чагы сезнең ләкедә узган. Уян үскесе, Жапай тәмәпиләре, аларны сагынып, хисләрегездән искә аласыз. Менә сезнең Пишән үсте китабыгыз бар. Анда сезнең анда әйтергә кирәк ләкедә анда калган хисләр без әйтергә кирәк күренәдер дип әйтә. Җәлеп итеп үзен шунда аладыр шул китабында. Без сезнең шигырьләрегезне яратып укыйбыз. Менә мин ләкин күмәк хуҗалыгы рәисе буларак сезне шушы 60 яшь тулу уңайыннан олы юбилейгыз белән тәбриклим. Сезгә инде сораган вакыйлар шәһәрдә калган булып үзе кунакка кайтып, үзе алып китә, кунакны. Титан дигән сүзсагыз, титанларны бәйләнсәгез, әлбәттә
коллективны оештыручылар да булганнар. Әткәй минем ул якларга барып чыксаң, Янурыз караш Каташкарын якларына, анарны белмәгән кеше юк. Шуңа күрә без менә шундый Хәнифә апа, Гариф абый кебек кешеләр, аларның остазлары булганга күрә, алар үзләре дә шундый укытучылар булганнардыр дип уйлыйбыз. Әнкәй белән һәр вакыт аларны сөйләшеп истә алабыз. Ләкин озак вакытлар менә әйткәнемчә әле очраша алмый идек Клара белән. Бер вакыт Федоровка мәктәбендә эшләгәндә завуч булып, всеобуч тикшерү бар иде бит элек. Кәшер мәктәбенә килдек. Шунда язучылар килгәннәр. Саҗидә Сөләйманова мәрхүмә. Мәйтәм, Клара нишләп юксың монда Саҗидә дим. Саҗидә падабая, улрак бит инде шулай бит. Хәзер алар бит иркәм башка якка киттеләр ди. Сез танышларыгызмыни ди. Мәйтәм, без аның белән бик танышлар бәләкәй чакта. Ләкин яшел ширәмнәрендә, Петрауларында кайын агачлары бәйрәм итә торган яшел яфрак бәйрәме бар иде. Сорыйсың, әйе. Шуларда бергә йөргән идек. Шуларны сагынып бер сөйләшәсебез килә дим. Хәзер менә Кларага шуларны сөйлим. Ничә еллардан соң очрашырга мөмкинлекләр булмады. Шулай итеп, Саҗидә әйтә, очрашырсыз әле, юллар узын ди. Үзенең автографын бирде, шул китабын хәзер дә кадерләп саклыйм. Клара, аның, Саҗидә апаның. Мин әйтәм, ничек соң аның хәлләре, ничек ул дим. Тормышка чыктым әле дим. Әллә синдә Клара дим. Әйтәм, безнең ана шулай әткәйләр бергә эшләгәч, Клара куйганнар, әле безнең Венерабызда бар дим. Сездә дә Венера бар бит инде. Хәзер Саҗидә апа әйтә, Очрашырсыз җаным, юллар озын ул, анда очрашу мөмкинлекләре әле бик иркен туачак, сез яшьләр бит әле ди. Шулай итеп менә хәзер генә әле бу әйткәнемчә менә Ализ Алмазовичка яңадан да Марс Билалович тагы да сезгә яңадан рәхмәтләр әйтәм. Шушы очрашуны оештырган өчен безнең бу якларда. Шуннан мәйтәм, Клараның тормышлары ничек? Бигрәк тә иркенлек сөя инде ди. Шул вакытларда әле тормышка чыкмады әле ди, инде димнибез ди, бер кешене яратмый, әле бигрәк тә ирек сөя иде ди. Шул вакытта. Менә шул истәлекләрне дә яңадан яңартып истә аласым килде. Хәзер инде шул яңадан да Кларага яңадан очрашуларны теләп, Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, безгә яңадан очрашуларны мондамы, ләке җирендәме, кайда булса да рәхим итегез, килегез. Әле әнкәй бик күп сәлам әйтте, тик әле ул китә. Аның табигать каршында, Аллаһ Тәгалә каршында тагы бер вазифасы бар. Ул бала табарга тиеш, аны үстергә тиеш. Хәзер Аллаһка шөкер, җидегенә бер тоттан торган гаиләм бар дилем. Бер генә булса да кайнанам бар, бер генә булса да ирем бар, бер генә булса да улым бар, бер генә булса да киленем бар, бер генә булса да улыгым бар, һәм Аллаһка шөкер әлегә үзем бар, әниебез урынына калган улы апам бар. Менә шул 7 җанлы гаилә белән хәзер ирек яраткан башымның әле бик чикләмичә генә матур итеп эшләп йөрү. Хәзер сезгә Роберт Казайды бирешләр, ник дә азгын күңелем, әйтерсең әле гел яшьләр, әйтерсең 60 түгел, әйтерсең әле күзләрен, күрәгә көнең ала, әйтерсең әле синең дә артымнан йөргән чагы, әйтерсең әле
Күзге де соран деймесілер, Сайламай гүлігіне, Қызарайымды яштар, Көздемей көңілімігіне, Сөзге де соран деймесілер, Сайламай гүлігіне, Қызарайымды яштар, Көздемей көңілімігіне. Әйтерсің әлі көзлерің, күрәгіл алыңына, Қызарайымды яшьләр, күздемей жанымына. Әйтерсің әлі көзлерің, күрәгіл алыңына, Қызарайымды яшьләр, көздемей жанымына. Қызарайымды яшьләр, көздемей жанымына. Қызарайымды Жырчылардың қимақта жайгірі шу екенін ұмытам. Күзімді бұқалаған күзімді, Ағашымарда суған күзгілерді,
Композитор һәм җырчыбыз Роберт Андреев үзенең җырларын дәвам итә. Рәхим итегез. Hörmətli dostlar, мен sizin itibarınıza Clara Paz şiirine yazılған tağın bir jırımını jırlap edem. Jırının ismi Üzgelenim деп атала. Қадірлі достар, бүгінгі шушы зор бәйрәмдә мен өзімнің Cumhuriyetimizдің müstəqilligine bağışlап yazılған жырымны жырланыш үтәмін. Бұл жыр біздің Clara апаға һәм сезгә бәйрәм бүләге булып яңгырасын. Мин яратам сине Татарстан. Роберт Ракипов шигыре. Yaradam, seni Tatarstan.
taşkırım ormanların ışığım şeylevlerin ışını yaradan bu kayların seyircilerin ışığı jelillerin ışını yaradan bu kayların seyircilerin ışığı jelillerin ışını yaradan Elmek yarışalım, kim günürlü kazanı kalasın. İlim bakşasını da Tataristan, Balkanedir bulup yanasın. İlim bakşasını da Tataristan, Balkanedir bulup yanasın. Tataristan'ı seni yaradan. Роберт Андреев. Bizning bugungi kechamiz Bizning bugungi kechamiz oxirina yaqinlashdi. Klara xonim, mana siz necha yillar endi motor lirik parchalaringiz, nishka tuyg'ular, qaynar hislar bilan sug'orilgan shi'rlaringiz bilan bizni suyundirasiz. Sizning bugun rayondoshlaringizga nindi aytir so'zlaringiz, tilaklaringiz bor? Tuhanlar, men isimli en yakın kişilerimnin uyinde şılı olaylı bilmesinde konaktan hissedip oturup durup silesen aşılanmağız. Yüzge yüz, bizge göz, dizge diz şıraşular bizge de şu nasip bulmayı. Şuna göre bugün isimle gajayip olaylı bir şekilde en kadirli kişilerle şıraşkan bir isterim. Eydir sizim, bayağı sizlerimi kabaklayayım. Tuhanlar, men sizni valda eli buluştu. Ömür boyu buluştu, mengige buluştu. Gelecekte elimin isen sağ olsam sizge şiirler bulup da, jırlar bulup da, üzüm bulup da bayıttırırman. Bizler bulup isterim. Klara xonim. Klara xonim, biz sizga kelajakda ijodingizga buyurlar, keng ufuklar, salomatlik, shodlik, baxt tilaymiz. Siz bizning ko'ngillarga motor shi'rlaringiz, jırlaringiz kibek kirib qolsangiz edi. Kecha bizni tamomlay, rayonimizning tanilgan jirchisi Rafis Urazayev, Qortayamini so'ngi yurak. Klara opa, biz endi sizin bilan 20 yılga yaqin tanışlar, ko'pma konsertlar bilan jirdik. Jir bilan shi'r qortaymaydi. Qortayam deysan yurak.
buğulanı herkemde muhabbetsiz yaşap bulmay olubaylan günlerde varmaya beni sayırıp olmaylar sırlan sana uzun yaşap yıllarda sırlan sana varmaya beni sayırıp olmaylar sırlan sana uzun yaşap Şarlarda zırlan sana Korkmayın mı? Korkmayın mı? Sormanlar sevgen doğular da, sormanda sayran kuşlar, sormanlar olar korkmayın, korkmayın mineli kızlar. Bugünkü kişimiz şuşunun bilen tamam. Kılar apar sizge yama ijadi umuşlar, selametlik, şotlık, bäxet dileybiz. Hoşçakalın.